Makul, əlbət, əyir külə, dərisini başlar cibərəbiz. Hara qızar ıqışılar uğramlar? Kim nindi? Makul, jılı, hara qızar ikramlar. Biznin oğul resim etişkən çılay mı? Yes. Kıyaş nişli ıqışılar? Yılmaya. Biznin tərəzəgə də yılmaya, resim də də yılmaya. Kim nindi? Şaşana da aşkı abız, tağın Simer ayaklar.
нәрсәдә шуабыз. Рәсемдә балалар нәрсә шуала? Шанада. Шанада шуала. Укучылар, балалар шатмы? Әйе. Балалар шат. Аларга ничек? Күңелле аларга. Рәхәт, күңелле. Укучылар, без хәзер шана турында шигыр укыйбыз. Нур Әхмәдиевне Яңа шана дигән әсәре белән танышабыз. Балалар тау буенда, кич җиттеме буенда, алар шана шуалар, берсен-берсе уал. Малайлар кайда? Тау буенда. Малайлар нишлиләр? Шанада. Шанада шуалар. Дәвам итәбез, укучылар. Карагыз сез илләрне, узак буел җирләрне, авызы бер кулакта, ә кулагы еракта. Укучылар, малайның исеме ничек? Илбер. Илбер кем белән узыша? Җир белән узыша. Илбергә ничек укучылар? Кызы. Ул нишли? Елмая. Аңа бик кызы. Дәвам итәбез. Күпләр кызыгалма. Шанасы шул өр-яуна, ярты тауны төшүгә. Нишли икән ярты тауны төшүгә? Шанала ни булды? Сикертмәдә сикерде дә, яны белән борылды. Егылып калды илбәр, шананы куа җилләр. Яңа шул һай шанасы, туктарга юк шамасы. Шана нинди, Нияз? Яңа. Яңа. Нишләде безнең илбәр? Йығылды. Қайда йығылды ол бізді? Тауының ортасында. Тау шуғанда, тауының ортасында йығылды. Оқушылар қазір шиғыр бойынша тіз үшіліп алабыз. Иқтибар білігіне қарайбыз. Мен қазір қайбірізге сұрау берем. Сіз мені матури деп жауап бересіз. Малайлар қайда ойны? Мені байып болар. Тау бойында. Тау буенда уйнылар. Әфәрин! Илбәр, нәрсә белән узыша? Милан, нәрсә белән узыша? Җилләр белән. Җилләр белән. Әфәрин! Балалар нәрсәдә шуалар бар бары? Балалар? Балалар шанада. Шуалар. Аха, балалар шанада шуалар. Әфәрин! Шана нинди? Яна. Илбер кайда йығыла Резида? Тау ортасында. Тау ортасында йығыла. Иқтибар белән карыйбыз. Балалар нинди уен уйныйлар? Булар? Кашышлы. Кашышлы уйныйлар. Уйла, булар. Кем булыша? Отырды, булар, уйла. Җирәрәк. Узышлы. Узышлы уйныйлар, карыйгалы. Әфәрин. Балалар нәрсәгә кызыга? Барбары, балалар нәрсәгә кызыга? Яңа чанага. Яңа чанага кызыга. Җиңүче кайсы икән, диләр? Кем җиңде икән? Җиңүче җил. Җил җиңде ди, диләр. Уйла әле, диләр. Резида. Илбер. Фәрин. Укучылар, безнең шана турында шигырыбыз. Бетте. Сау булыгыз. Сау булыгыз.